Сәлем менің қызық сунушан достым. Бүгін біз тағын яратқан ішіміз білен шүғілленеміз. Ненде екен ол? Дұрыс, біз рәсім ясаяшақпыз. Тарихи саяхатыбызны башлайбыз. Хәзір біз Қырқа Удмуртларның йортын ясыйбыз. Бу милләт кешеләре Татарстанда да яши. Шуңа күрә аларның гореф-гадәтләре белән танышу кызык булыр дип уйлыйм. Biz indi yurtның üç pişmaklı tübәсен, yurt түзелә торган бүрәнә башларының түгәрәкләрен ясадык. Үй іші якты булсын өчен тәрәзә куярга да онытмыйк. Кырка янында үсеп утырачак чәчәкләрен дә ясыйк. Аны ничек төзегәннәр соң? Башта нарат агачларын кискәннәр, йорт нык булсын өчен тигез һәм таза агачларны сайлаганнар. Шуннан соң кырканы урнаштыру өчен тигез һәм кыры мәйданчык сайлаганнар. Сазлык һәм дымлы җир булмасын дип караганнар. Аннары булачак кырканың пычмакларына нарат урындыклар куеп чыкканнар һәм шулар өстенә бура бураганнар. Ягъни бүрәнәләрне берсе өстенә берсен куя тизеп менгәннәр һәм түбә япканнар. Әлбәттә, куймада кырганнар. Хәзер без аны ясап куябыз, достым, калышма. Бүрәнә өстенә бүрәнә тизә, сызык артыннан сызык сыза, йортыбыз әзердә булды. Әйдә йортның бер диварына тәгәрмәшелеп куябызмы? Түгәрәк ясада беркеткечләрен сызып чык. Тәрәзәне ясап бетерегәле? Моның өчен безгә 2 шакмак һәм 4 пычмак ясарга кирәк. Әйбәт килеп чыга. Менә шулай булды. Кыркага кергәч, biz нәрсә күрербез икән? Зур булмаган үй алды. Ул җылытылмаган. Анда аяк киемнәрен һәм пычрак үз киемнәрен салып калдырырга мөмкин булган. Чиста өйгә аяк киемнәрен салып, чиста киемнән генә кергәннәр. Шулай итеп без кырканы ясап бетердек. Өстендә кояш яктырып тора, тирә-юньдә чәчәкле булын, тагын нидер җитми кебек. Әлбәттә, төсләр җитми. Яшел һәм караңгы яшел карандашлардан башлыйбыз, достым. Алар белән йорт тирәсендәге чирамны буяп чыгабыз. Кырка эчендә тагын ниләр булган? Зур мич, аның белән өйдә җылытканнар, ашарга да пешергәннәр. Сынамыш буенча мич барлык яманлыкны да яндырып бетерә икән. Шуңа күрә урамнан кергәч тә кул учлары белән мичкә кагылырга кирәк булган. Шулай итеп мич җылыткан да яманлыктан да саклаган. Ә мин инде кырканың бүрәнәләрен буйым. Моның өчен миңа кызгылт көрән һәм кызгылт сары карандашлар кирәк. Башта берсе белән буя, аннары төсен ачып җибәрү өчен икенчесен ал. Менә шулай. Түбә эчендә шушы төсләр кирәк. Шуңа күрә аларны кулыңнан төшермә, достым. Шулай ук дәвам ит. Искиткеч матур булды. Бүрәнә башларын сары төс белән буйыбыз. Кояшка охшап китсеннәр әле. Тәрәзә рамын ачык кызгылт сары белән буйыбыз. Шул ук төс белән дивардагы тәгәрмәчне дә, тагын кызгылт көрәнне алабыз да, койманы да буяп чыгабыз. Кырканың эчендә киң эскәмияләр булган. Аларга удмуртлар утырганнар да, ятып йоклаганнар да, кунаклар да кабул иткәннәр. Елга бер тапкыр Пасха алдыннан хатын-кызлар бергәләшеп кырканы җыештырганнар, тәрәзә диварларын юганнар, идәннәрен кырып чыкканнар, бәйрәмгә әзерләнгәннәр. Тәрәзә, койма һәм хәтта диварларда буялып чыкты. Бары тик чәчәкләрне генә буяп чыгасы калды. Син үзең теләгән төсләрне сайлый аласың. Бик шәп булачак, достым. Удмуртлар өе кырка менә шундый була. Әфәрин, достым. Тиздән тагын күрешербез. Яңа гүзәл рәсем ясарбыз. Сау бул!